Hürmetli bizning yaratgan tamaşaçılarыбыз, bugün 1 октябрь, Ülkөннәр көне. Biz sizni barыгызны да шушы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Biz sizni яратабыз, хөрмәт итәбез. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз, узун бәхетле гомерләрдә яшәргә насыйп булсын. Яшьлекләргә кайтып булмый, әмма ләкин яшьлек иле һәр вакыт безнең күңелләребездә яшәсен. Бер бирелгән гомер кабатланмый, үткәннәргә кайту бар микән? Яшьлекләрне üzülеп сагынсак та бер сагыну үзе зар икән. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Бар килер идек бер мизгелгә, юк шуан кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Бар килер идек бер мизгелгә, юк шуан кайтыр юллары. Бар килер идек бер мизгелгә, юк шуан кайтыр